Сәлем достар, сіз Шаян ТВда түйме тапшыруын қарайсыз. Мен алып барушы Рүзәл Ахмадиев, яқшы кайф музыкаль эрудиция. Һәм түймеге тиз басу тапшыруыбызда жеңәргә булышачак. Димәк, бүген бездә бик кызык булырга охшап тора, ни өчен? Чөнки кунаклар шунда. Әйдәгез командалар белән танышыйк. Ул да булса беренче команда. Әйдә Шаярт телевизион проектының җитәкчесе, Шалт Мөхәммәтҗан стендап проектының җитәкчесе, шулай ук Рамил Агдеев. Янәшәсендә искиткеч татар кызы, булачак татар милләтебезнең асыл заты Сәйдә Абдуллина. Сәлам. Әгәр дә инде татар яшьләренә ниндидер гимн кирәксә, без беләбез кемгә мөрәҗәгать итәргә кирәк икәнен. Ул да булса Рамил Закиров. Һәм янәшәсендә бик күп татар җырлары белүче Яшь җегет Сәйлән фестиваленең җиңүчесе Сәид Галиуллин. Сәлам. Уенда ике команда ярыша. Инде сез аларның әгъзалары белән таныштыгыз. Инде командаларның исемнәрен хәзер белербез. Безнең беренче команданың исеме Рамил Сәид. Суперзак! Супер! Тәмлек кешул! Нәрсә булды бу? Сез аңладыңызмы? Без аңладык. Бүген безнең уенда кем җиңәсен? Чөнки безнең бүген тапшыруыбызның даими тамашачысы Суперзак мультфильмын яратучы Рамил Закиров һәм Сәид. Сезнең команданың да исеме бардыр. Безнең команданың исеме була Әйдә Түйме! Менә шулай. Сездәге азарт, сездәге ташып торам. Димәк, дуслар, командалар белән дә таныштык. Әйдәгез, уенны башлыйк. Беренче тур, ул да булса сүзсез җыр дип атала. Хәзер инде командалар экранга карап, дөресрәк андагы рәсемнәргә карап, җырны белергә тиеш. Игътибар, беренче бирем экранда. Әйдә син түймәләргә түймә өчен Сөйләшеп өлгермәделәр. Дәрт бар иде. Киң урамнар тар иде. Ут кебек егетләргә каян беләсез бу җырны? Чөнки менә теге икенче фотосурәттә безнең Gangnam Style солисты, юк, бу бит Рамил Закиров. Сай на минималках. Татарча. Рамил Закиров, аның иң яхшы түгел инде, аның бөтен җырлары яхшы, ләкин менә Әйдә Шаяртта дәрт бар иде җырын кулланабыз, зур рәхмәт, миллион раз тапшырабыз. Һәм инде зәйбиләре, алар дәртле әбиләр. Дөрес җавапны гына тыңлыйсы калды инде. Сулайман хәрәкәтләр. Алай түгел, менә булай. Афәрин исәп 1-0. Рамил, үзеңнең җырың бит инде. Икенче бирем, игътибар. Оба! Вау! Молодец! Миңа бер җыр Дөрес. Сиңа бер бал. Арыслан кебекләре. Без авыл егетләре, Арыслан кебекләре. Җавап кабул ителде. Һәм дөрес җавап сезнең һәм безнең колонкаларда. Егетләре, Арыслан кебекләре. Афәрин, менә бу команда формалашты. Әйдәгез, киләсе раундны карыйбыз. Бас. Корын. Сез баштан басасыз, народ дисез менчик. Шәп, Муслим, Кырмыскасы, Шәймиев, Бабай. Шәп, Бабай син кайда, Муслимдә. Сабада. Бармы син вариантлар? Юк. Бер, ике. Тукта. Муслим, Кырмыскасы. Мин беләм. Бас. Давай. Без әле әйтмәдек бит. Әйтегез. Безнең вариант Без бит Муслим, Кырмыскасы. Без булдырабыз. Ярый. Алардан уздырабыз. Менә. Алай кирәк. Белдек. Беләсеңме? Төшендек. Белмисеңме? Мин беләм. Ну-ка.
Ehing şəpləri, tatar яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Булдырдыгыз, әгәр хәзер дөрес шул вариант яңгыраса. Шул булмаса, инде сездән бер вариант кабул иттек, сезнең вариантны ишеттек. Нәрсәдер чыгарга тиеш. Әйдәгез, дөрес җавабын тыңлыйбыз. Bizdə dönməz yürək dipkənin hər kim bilə Canım biyə tuqtama deyə İnşi bəl qızlarda yılmaya qızıqdırıb Biyə tanğa qədər basında unutup Bu jırnın işitkəndə ardımdan qabatla Ehing şəpləri, tatar яшьләре Alğa barabız, birgə biz buldırabız Ehing şəpləri, tatar яшьләре Alğa barabız, birgə biz buldırabız Bu bit Рамил Закировның Рамил жыры. Закировның танылган җыры, әгъдә бар иде һәм менә бу җыры. Беренче турда 3 сорау һәм икесе Рамил Закировның җырлары. Әйбәт бит инде. Без Исәп бит икегә бер. Димәк, сез Рамил Закировның иҗатын аңа караганда әйбәтрәк беләсез. хәзер минем дәгъ иҗат булырга тиеш инде. Җавап төркеме. Авыл темасы. Хәзер башланыр. Димәк, исәп икегә бер. Без киләсе икенче турга күчәбез. Икенче тур үзең җырлап бетер дип атала. Хәзер безнең командалар җырларны ишетәчәкләр. Ул җыр бер вакыт туктап калачак һәм берничә вариант барлыкка киләчәк. Димәк, әлеге җырның ахырын безнең командаларга белергә кирәк булыр. Так. Әйдәгез, тыңлыйбыз беренче бирим. Киттек. Yoluqtıra, dik yo'g'alma turmush urmanında Bu dünya seniki, ol bizniki, ol bo'lar mangiga Soyra sen, ey jillayda Dilgina varla bira, ham üzülə beyda Һәм üzülə бәйдән. Вариант А. Һәм үзелә бәйдән. Шуннан дәвам итәргә кирәк. Кулларыңны өскә әйдә бие әйдә. Кышкырып дөньяга әйдә сайра әйдә. Ишетсең һәр кемдә әйдә җырла әйдә. Һәм соңгы вариант әйдә җырла ишетсен һәр кемдә. Илнас ярата, кулларыңны өскә күтәргән кешеләр күтәргәндә. Вариант А. Әйе. Без Аеруча сәләттә кулларны өскә күтәргән. шулай ук. Җавап кабул. Әйдәгез, дөрес вариантны тыңлап бетерәбез. Башына тыңлыйбыз моны. Bu dünya seniki, ol bizniki, ol bo'lar mangiga Soyra sen, ey jillayda Dilgina varla bira, ham üzülə beyda Ularını üskə, әйдә бие әйдә Soyra Афәрин. Афәрин, исем белдегез. 1-0 әлегә сездә, әйе. Инде хәрәкәтләрен дә беләсеңме ни? Ул теләсә кайсы сәләт җырында. Сәләттә булган бар анда бөтен сөмне ул әйтә. Менә хәзер Рамил Закировның җырын куйсагыз, бик яхшы булыр. Чөнки ул сүзләрен оныта. Юк, Рамил Закировның җыры түгел. Рамил сезгә киләсе җыр булачак. Әйе, әйдәгез. Devam ettirgə kирәк булачак. Вариантлар. Без беренче? Юк, Юк. алар. Сез бас буйдыгызмы? Алар Алардан әйдәгез вариантларны. Укыйбыз. Йөрәгемнең янулары син, күңелемнең яралары син. Б варианты. Күңелемнең шатлыклары син, йөрәгемнең ялкыннары син. В варианты. Якты көннең кояш нуры син, төнге күктә янган йолдыз син. Кытай җырына охшагандыр сеңдәге булай кан. Так, ну точно син дигән сүз бар инде. Әйе, һичшиксез. Син. Монда бит кайсы да була ала. Сен Син. синче белсең кайсы микән? Б вариант. Б дип уйлыйсың син. Күңелемнең шатлыклары Син. Төнге күктә янган.
Yüreğimnin yalkınları sin. Doğru Ну, Yaktı künün koyaş nuru sin. Asıl oynatır mısınız değil mi? Belki Ну, sakalı мында oluşur ezerek değilsiniz mi? мында бит инде теге позитив барат ишти ойлаймын мен. Вроде куплетында позитив болды бит. Анда что-то мен сені яратам dedi түгілмі? Алай деме. Білесің бе, оның başınдағы сөздері біраз шымыртланып шешек отқан шақта. Шумыртланып. Шымыртланып. Hoppa. Шумырт, ничек шешек шумыртланасың? Міне мен де шуны көз алдыма кетіріп, мен көбірек шул сөзі біраз. Олайсам да вода болырға мүмкін. Шымырт ағашы. Yok, в түгілінде әйда Сәйд сенің неге шанабыз, мен тәге жауаплықны сенің үске тапшырам, короче. Һәм Yok енді, менға да дүрсіңгі әйткенде бұл варианты көбірек шый. көңілімнің шаттықлары син. Әйе, жүрегімнің ялқынлары син. Әйбет, келішеміз ме? Әйе. Ол болмаса қызық болады. İkisi de takayın ettiler. Бұла. Андай хәлләр була. Мен жырлаған болсам, бұл варианты болған болар. Һичшиксез. Бір нәрсе өзгәрмәде исә әлегә һаман бергә 0. Biz de ничектер мусланып кеттік. Алар өчен. Әйе. Әйдәгез киләсе җыр, киләсе бирем. Тыңлыйбыз. Әллә безгә эләккәнме сөюнең шитеннәре? А варианты суда езген акышларның мәңгегә Әллә киткәннәре. безгә илеккән сиену Сөюнең шитеннәре. шитеннәре. Шитен, теге авыр. Суда йөзгән акышларның. Акышларның мәңгегә киткәннәре. Начар янган учакларның куе шул төтеннәре. Көзге көннең томаннары әйтерсең төтеннәре. Дирек шигъри. Һәм Г варианты, бу миңа иң охшаган вариант, пожарниклар килгәнче сүндердек. Ярар В булсын инде. В булсын. Әйе. Көзге көннең томаннары әйтерсең төтеннәре. Җавап кабул ителде. Мен беләм Б вариант. Сездә Б варианты. Әйе. Әйдәге шулай булсын. Әгәр аларны кыдырыс булмаса, инде сезнекен ясарбыз. Я кирсенчә. Әйдәгез, тыңлыйбыз. Исәп бергә бер. Сәйд инде дәвам итеп җырламакчы да иде. Иртә белдердек. Исәп бергә бер. Инде хәзер сездән. Вариант А иде, минеке В. Инде хәзер Без икебездәген. Монсы бик җиңел булачак киләсе җыр. Әйдәгез. Тыңлыйбыз. Туктагыз. Мен беләм инде. Монда бит алар. Урамнарны яңгырата шушы чыпчыклар жыра. Песи остан койрык булгый ул хорның Без дирижеры. алардан сорыйбыз бит хәзер, аларның чираты. Димәк, вариант Безгә А. подсказать итәләрме? Вариант А. Вариантлар сез әйтә аласызмы? Ярар. Кызлар бии шушы җырга малайлар куллар чаба. Б варианты барлык кышлар җыелганнар тыңлыйлар матур җырны. В варианты баян курай пианино бик каты уйный быргы. Г варианты песи остан кыйрык булгый ул хорның дирижеры. Кайсысы микән? Овыр инде. Б. Дыр. Без беләбез. Сәйд, Без син беләбез. Без беләбез. Ә? Без беләбез. Б варианты. Б барлык кышлар җыелганнар тыңлыйлар матур җырны. Юк. Әнинди. Аны точно сүзләр. Әйдәгез безгә, әйдәгез безгә, әйдәгез Менә. безгә. Мен Г дип ойлаймын. Г. Эй, юк инде. Сез әйдәгез бер вариантны сайлабыз. Г. Әйдә Г. Әйдә Г. Б. Әйдә инде Г. Барлык Пожалуйста, кышлар әйдә Г. җыелганнар. Әйдә Г. Тыңлыйлар матур җырны. Әйдә Шулай Г. гыты бул Сәйд. Б бит. Әйдә инде. Әйт үзең. Г вариант. Г варианты. Әйе. Г варианты. Җавап кабул. Песи астан
Кайрак Балгай ул хорның дирижеры. Дөресме Сәйдә? Әйе, Чөнки бу җырны біз жырладық. Рамил белән Yok, Медина, Әмина белән. Әмин. җырладыгыз. Эх, шират кына сездә булмады бу юлы. Дөрес булмас иде бит инде, әлбәттә. Әйдәгез, дөрес җавапны ишетәбез. Хәзердә кушыла аласың, әгәр сүзләрен. Урамнарны яңгырата шушы шыпшыклы жыры. Песиостан койрык булгый ул хорның дирижеры. Афәрин. Песиостан койрык булгый. Инде менә бит Рамил, әнә кеше үзенең җырларының сүзләрен белә. Әйдәгез, кем тизрәк баса, шул җавап бирә. Соңга бирен. Юк, инде җыр башлансын инде баштан. Әйдәгез. Жыр башлансын. Стоп. Әйе. Нәрсә? Әйе, әйдәгез. Нәрсә әйтәгез? Вариантлар. Мин беләм бу җырны, все, мин беләм. Әйдәгез, вариантларны экранга чыгарыгыз. Ой-ой-ой. Җиңәбез походу. Ой-ой-ой. Киттек. Эгегей. Хей-хей-хей. Ай-яй-яй. Беләсеңме? Бу нинди җыр иде? Давай этот. Вариант. Тукта, бу нинди җыр иде башта, да? Нинди җыр? Кем җырлый аны? Кайдан син аны ишеттең? Гүзәл Уразова. Да? Ой, нет, Гүзәл Уразова түгел. Гүзәлем. Гүзәлем? Нинди җыр? Һәм Салават Миниханов. Нинди җыр? Юк, Салават Миниханов җырламый. Күп кеше шулай уйлый. Басали, тыпыр-тыпыр басали. Так, отлично. Һәм анда Әйбәт барабыз. ой-ой-ой, эгегей. Ой-ой-ой, точно түгел. Ага. Эгегей. Эгегей. Хей-хей-хей. Ай-яй-яй. Вариант В. В. Хей-хей-хей. Рамил сездә. Вариант В. В вариант. В варианты дип уйлыйсыз. Афәрин, дөрес җавап. 1 балл сезгә, 1 балл сезгә. Дөрес җавап. Сәер, инде җыр башлангыч ук җавап бирдегез. Вариантлар буенча, димәк, шуның белән әлеге тур тәмам. Безнең алда бары тик бер генә тур калды. Әлеге исәп 2-гә 2, тигез булды әлеге турда һәм безнең соңгы рэп тур бар. Безнең соңгы тур кем турында җырлыйм дип атала. Хәзер инде мин үзем безнең командаларга кем турында җырлап бирәчәгемне алар белергә тиеш. Дөресрәге, мин инде бер шәхес сайладым. Ул кеше турында җыр яздым. Хәзер ул җырны җырлап бирәм. Инде безнең командалар әлеге шәхесне белергә тиеш булалар. Игътибар белән тыңлагыз, чөнки һәр юл сайын, һәр сүз сайын, һәр җөмлә сайын ниндидер әлеге шәхес турында фактлар ачыла бара. Шуңа күрә бәлки беренче вакытта ул кемгәдер охшаганда булырга мөмкин, ләкин инде аннары фактлар тарая. Димәк, узаграк тыңлаган сайын төгәлрәк җавап бирергә мөмкинсез. Әзер булсагыз, тимәгә басуга мин туктыйм. Алла ярдәм бирсен, миңа киттек. Яу. MC Кырмыз камында. 2-0, 2-3. Яу. Сабантуй Карагына бер егет ул Башкортстан ягыннан. Юмор хиссе дигәннәре аңа туганчы тагылган. Үзе шаян, үзе тапкыр сәләт өчен уйнаган. Сәләт өчен уйнаганда респоныда ул алган тавышы радио өчен. Бер ишетсәң эрерлек. Эксперт фикерләре өчен алтын медаль бирер. Әзгенә. Роберт Исламов кайсы сүзләрдә якын булды, кайсы фактлар. Сәләт өчен уйнады. Удар Татар КВН командасы Республиканы җиңде. Республикада җиңде. Тавышы яңгырыймы? Татар радиосында яңгыраганы бар. Хәзер инфаркт була. Һәм инде ул әлбәттә Башкортстан якларыннан Вятский полянда. Димәк, дөрес җавап, Роберт Исламов. Афәрин. Роберт, рәхмәт.
Bu gruppada halkımızın inşep matur kızları. Balay ayram alsan da milletinin de yıldızları. Tik yıldızlar bir neçedir yıldızlıkka birleşken. Allar birge jırlaganга bizde küpten iyeleşken. Kimdir tınlay, kimdir qarı. Allar çıkkaç sahnege iş. Группа Yemli. Yemle gruppası. Cevap Yok, не обсудили же. Yemli bit bu. Yarar, yemli bulsun. Sizde başka fikir bulsa bilmiyorum. Yemli bit. Yemli. Yemli cevap buldu böyle. Yemli. Yemli. Cevap kabul. Dürüst cevap. Yemlidir ki mi? Aferin. Dürüst. Normal borrabız. Eybet barasız. Amin Züleyla demekçiydim, prikин. Прикинь, флоу кетемі de hazır. Bu yigitning atisinin ismi bulgan Abdülmecid. Şunsun tigil eyte alam okumagandır ul gecid. Yaşlık vakitların ul medresede ütkergen. Gare farsı tillerin eyteler bik eybet bilgen. Anın birinci icadı Risale ilriş irşad. Eğer anı okup çıksan bulursun sin bik şad. Şınlap mı? Men senin kulağına koyayım просто, şuna koyayım. Давай. Ayvaz Sadırov. Dürüst tügül, devam ederiz. Yaşlık vakitların ol medresede ütkergen. Garip farsı tillerin eyteler bik eybet bilgen. Onun birinci icadı Risale il irşad. Eğer onu okup çıksan bulursun sin bik şad. Sufişillik taglimatın eybet bilgen ol. Halıktağı nadanlıktan rahatlanıp külgen ol. Okuların tamamlagaç tuğan avılına paytkan tuğan avılında 15 yıllar imam bulgan tek şulayda taşlamagan şiir yazıları. Tuktamagan öne bilen kıyıl kazıların. Tehellüsü için ol. Merjani. İkinci varyant sizden yok. Eydəgiz tınlıyız, devam edəbiz. Okulların tamamlagaç tuğan avılına qaytkan tuğan avılında 15 yıllar imam bulgan tek şulayda taşlamagan şiir yazıların. Tuktamagan öne bilen kıyı kazıların. Tehellüsü için ul tuğan avılına rahmetli. Onun icat jimişleri bulgandır bik bereketli. Sahip Jamal poeması milletimnin yetkeri. Onun şiir yolları her bir sözünde tırı. En birinçilerden bulup koyum Nasiri Efendi Töki'yi hilcilasa da bir tupladı. Türkedi gımrı jingil bulmadı deyip tırmış bulgaç bulgalı. Belki ismin eytirsiz siz Gabdülcabbar. Gabdülcabbar Nasiri. Kayyum Nasiri. Kandallı. Gabdülcabbar Kandal, ne sen bilesin indi, mi? Sahip Jabal poemalarını okugan kişi. Demek, Merjani Nasiri Ayvaz Sadırov. bütünüsü sakallı kişileri mi? No. Gımın Rami sakallı kişilerine eybet bile. Şunun için Zakirov sakallı üstürdi. Eğer direkt cevap hazır ekranda, direkt cevap. Kim buldu indi bu? Gabdülcabbar Kandalı buldu bu. Eller jırşıya yumarist, eller alıp barışı. Tatarlar ve biküplerdir anı tanıp alışı. Anı kuru üzü kemik keyfini kütere. Biküp tatar üz kişilerin anın bilen ütkere. Javit Shakirov bu. Eye. Kabul edildi hem bu direkt cevap. Aferin. Müşke tavuşları bilen estradaga ötüp kırdı. Прическасы eytirsinler Pugachov'ını kıydı. Elfin Azgamı. Şunu deytiz. Elfin Azgamı. Elfin Azgamova. Özledim bağrım seni. Özledim. Barlığını bildim. Cevap kabul edildi. Hem iki yolluğuna okuyup bilgirdim. Emin tırışıp yazgan. Bir cevap Elfin Azgamova. Bir neçe mezgilden biz oyunun gımım isabını da sizge aytışakız. Ramil Saida komandası jingdi. Jidiga
5 исәбе белән. 7-5 исәбе белән җиңдек. Ләкин ничек кенә булса да без барыбер Сәитнең һәм Рамил Закировның җырларын яратабыз, җырлаганын яратабыз, җырлап йөрибез. Димәк, киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, дуслар. Сау булыгыз.